Хөрмәтле дуслар, ТНТV телеканалында тәмле креш тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Булат Бәйрәмов һәр барчагызга да ялкынлы кайнар сәламнәремне юллап калам. Беләсез микән сез, дуслар, җир шарында иң беренче рецептлар китабында бары тик диңгез продуктлары гына булган икән. Бүген дә безнең тапшыруыбызда әлеге диңгезгә кагылышлы продуктлар булачак. Һәм әлеге продуктлардан нәрсәдер әзерләүче кунакларыбызны да студиябызга дәшергә кирәктер. Каршылыгыз бик матур парыбыз, бик матур җырлы гаилә, эстрадабыз йолдызлары Рамилә Хәйретдиновлар. Яисә киресенчә Рамил Хәйретдиновлар. Хәерле көннәр, саулармысыз? Нәрсәләр алып килдегез? Шылтыртый. Әйберләр күп килдек, Аллага шөкер. Менә Нинди шешәләр ул? кымыз алып килдек, кымыз. Ого! Кымыз, хәләл кымыз. Ого! Һәм кымызга бал. Тута, кара, безгә гадәттә сорау, шундый сорау, үзләре җитештергән әйбер алып киләләр. Әллә кымыз чыгара башладыгызмы? Без үзебез куллана торган, үзебез эшә торганны гына килдек. Бал үзебезнеке. Бал үзегезнеке. Үзебезнеке Башкортстаннан безгә бүләк иткән. Хәзер үзебезнеке була бит инде. Сезнеке була инде. Ия. Ого, әле бу шундый тигез сыек бал. Шундый әйбәт бал. Бу сезгә инде әлбәттә. Юк, монсы миңа инде әлбәттә, монсы тыйм тибига калды. Шулай, уятың булса калдырасың инде, уятың булмаса алып кайтып китәсең. Бик зур рәхмәт кара әле. Әле хумус бүләк иткәннәре юк иде кебек. 10 ел эчендә. Сез беренче, ярар, монсы өчен рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Безнең тапшыруны шартларында таныштыра кирәктер, шулай бит? Әлбәттә. Мен пешерергә яратасызмы? Кем пешерә гаиләгездә? Мин. Рамилме, Рамиләме? Бары тик Рамилә генә пешерә. Кем ашый? Бары тик мин. Үзе пешер, имеш үзе ашамый инде. Ашыйм. Ашыйбыз. Ашыйбыз барысын. Нәрсә ашыйсыз күбрәк? Хамыр ризыклары, ит ризыклары, яшелчә. Күбрәк яшелчә, балык. Папага күчтегезме әллә? Әйе. Папа кемнәр белми, ул Бөтен кеше күчте, мин күчмәдем. просто пешермим дип атала. Ярар, бездә хәзер монда пәйда булачак, менә теге продуктлар әйттек бит инде. Айдар әле диңгез продуктлары да булачак. Сез карыйсыз да, сайлыс икесенең берсен сайлаганнан нәрсәдер әзерләргә кирәк булачак. Әзерләр алдыннан кемгәдер шалтырату мөмкинлеге дә булачак. Әнигезгә, апа, туган, күрше, белмим анда кемнәргә, сеңел, классташ һәм башкалар шалтыратып, әле бераз гына киңәш сырлайсыз. Карагыз әле менә монда алма, груша һәм банан нәрсә әзерләп була булардан дип. Булды? Аннан соң пешерә башлыйсыз да, пешереп бетергәннән соң мин телефоннан күрсәтәм, нәрсә килеп чыгарга тиеш иде дип. Әгәр дә минем телефондагы кебек, фотодагы кебек рецепт булса, ну, якын килсә дип әйтик. Бер шунда 80% чамасы якын килсә дә, миңа бик җитә. Безнең тапшыруыбызның генераль партнеры булган Күкмара металл соцсаба заводыннан әлеге блинная дип атала, кыймак пешерә торган, белен пешерә торган таба сезнеке булачак. Ягъни Рамиләнеке инде. Аңлашыла. Бик әйбәт. Юк икән. Кала инде, яисә шул рецептны юлаучыга озатабыз аны. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Сорауларыгыз бармы? Ну, тапшыру барышында сораулар пәйда булса, аларны бирергә була. Менә шулай матур гына күңелле аралашып, алдагы минутларны үткәрергә әзермесез? Әзер. Әлбәттә. Әзер булсагыз, киттек. Я, Рамилә. Менә монда күреп торасыз, әгәр дә менә булай иттереп ширта берәр сызык сызсак, моннан бер төрле ризык әзерләп була, аңлавызча. Монсыннан бер төрле. Хәзер сайлыс икесенең берсен башта. Киңәшләшеп, анда сезнең өйдә киңәшләшү дигән нәрсә бармы? Яисә Рамил әйтте, шулай булды. Ризык пешергәндә әлбәттә киңәшләшү юк, чөнки Рамилә ул үзе пешерә, үзе Бөтен нәрсәне. бөтен нәрсә үзе пешерә, Аллага шөкер. Безнең мин нәрсә яратканны, балалар нәрсә яратканны ул үзе белә. Булай әлбәттә башка мәсьәләләрдә, гаилә мәсьәләләрендә без һәр вакыт киңәшләшеп эшлибез. Парламент инде сездә алайса, уртага салып Аллага шөкер. Бездә демократия. Хәтта шулай. Хәтта. Ярар, әйе. Рамилә, Гали җәнапләре әйдәгез. Нәрсә? Сезнең фикерегез хәзер, без таңлыйбыз сезне. Мин әлбәттә уханы идә башка төрлерәк пешерәм. Кишер. Уха пешерәсең иде. Әйе, уха монда мин уйлыйм балык, бәрәңге, суган, сыр творожный, укроп, лавровый лист, су. Монда әлбәттә Күп салганнар. Михәт хашлама пешергән иң күптән түгел генә. Казанга 2 лаврушка гына салдым. Су булгач, әйе, әлбәттә бу, уха ашты пешереп инде. була. Әмма ләкин мин идә пешергәндә кулланам кишер, помидор,
Помидорны, кишерне, суганны, сливочный майда кыздырам әзрәк. Һәм бераз генә томатный паста istəyim. Әмма ләкин ул ингредиентлар монда юк. Шуңа күрә Әйдә без ансын сезнең игә Әйе, Әйе, алабыз. Кишерләр белән, помидорлар белән. Ләкин икенче вариант бар. Менә бу ингредиентлардан, менә нәрсә пешереп була икәнен башыма китерә алмыйм. Шуңа күрә апага шалтыратып карыйк. Бәлки Бер туган апа. Әйе, Siz üç kız bir malay. әйе, İki apam var. әйе. Siz iki apadansın. Hani sığar ikizlerin de var değil mi? Әйе. Әйе. Минем Шулай игезәгем. булса бар. Üç kız. İki kız. Herhalde bizim tanışlarımdan akşam diyor. İki kızdan sonra böyle yap kaytarak gittiler de. Teginde hoppa. İgzak. İgizek. Birisi kız birisi malay болып шықты bana. Sizin de şöyle bulgan neydi alırsa. Әйе. Так, yarar şaltıratamız demek. Allah pağa mı oradan şapağa mı? Ала апага. Anın ismini çek. Диле. Dile. Dile Firgatovna дип әйтик. Ай, белмим. Хәзер Рамиле алар икән. Фергатовна болып шығады. Әйе. Ул эштә, Ярар, ни дияр? Аллага Громкий тапшырды. okuyalım, değil mi hazır? Әйе, громкий. Naşetlik mikrofon atmalar. Ентем түйді бит аласың. Әйе, әлбәттә. Сөйлеш алса инде. Ал бик ыстап пішекші мәлі? Ул бик тәмле пешерә. Тәмле пешерә. Мин дә тәмле пешерәм. Нәшетелері білен бик тәмлі пішерелер мәлі. Әйе. Теща да, әни дә. Апа? Апа? Алло. Апа, мин ТМТВ каналында, прямой эфирда, хәзер сиңа шалтыратам. Звонок другу дигән шундый вариант бар. Монда прямой эфирда Син мин. шаласыңмы? Ага. Сөйлә генә күрмәсен карашын. Әйе, бер 5 минутка чыгып кера аласың кабинеттан. В общем, без тәмле креш тапшыруында. Әйе, мында Болат Байрамов та бар. Сәлем, қайырлы күннәр. Көп иттереп тәләмәт әле бер кенә генә күрдем. Әйе, менә миндә мында без хәзер съемка бар. Әйме, мин аңлатыйм әле. Мында хәзер ике төрле рецепт. Шуларның берсен сөйләргә кирәк. Менә нәрсәләр пешерергә кирәк. Хәзер Рамилә аңлата. Нәрсәләр бар? Әйе. Менә монда 2 төрле вариант бар. Кайсы варианттан нәрсә пешереп була? Тиз генә. Беренче вариант 2 пачка творог, җимеш, 1 йомырка, шикәр, песок инде, 4 алма һәм йөзем. И Всё. Нәрсә пешереп була бу әйбердән? Мин, конечно, сырники пешерер идем. Каралев пешереп. Королевский? Юк, аны юк шул. Он юк. Аны юк. Ну точно ватрушкалар диләр түгел. Ватрушка түгел, сырники түгел. Ватрушкасы түгәрәкләрне. Сырникиме? Рисовый мука юк. Микрофон мукасы да була бит, ул нәрсәгә рисовый мука булу бит, темешеңне кирәк анда. Юк, апа, ул ни тәшәк? Ярар. Икенчесе. Икенче вариант бу. В общем, отпадает бу вариант. Икенче вариант су, балык, туралган балык, бәрәңге, суган, творожный сыр, укроп һәм лавровый лист. Уха пешерәсең. Инде уха пешерәм, но мин Без уха өйдә дигән инде. уханы пешерәм, теге кишер дә кирәк, әзрәк помидор да салам. Ансыз уханы пешереп буламы? Монда юкмы, зелень юкмы? Зелень бар. Зелень бар. Бар. Ну пешереп чыккандан соң зелень сыйып җибәрәсең дә, ул бит тәмле китте, матурлык китте. Исек була бит андан. Апа, суганны кыздырыйммы ниде? Атланмайды. Юк, кыздырма. Яр. Суганны нигә икегә бүләсең дә, потом ваклама, икегә бүл дә. Именно шулай долькалап. Кольцами. Икегә бүләсең, и кольцами ясыйсың. Икегә бүлә кирәк. И ул таралып пешә шулай. Ярар, апа. Бик зур рәхмәт, Дилә апа. Давай. Исән сау гына эшлә. Рәхмәт, хәерле көннәр. Тапшырдан карарсыз, яме. Ният бүлекәйсе эшлә. Давай. Рәхмәт. Давай, апа, пока. Мине дә белә икән, Кеше күрмәскә. Да. Ну, минем уйламамча, моны сөйләдекме инде? Әйе, ухап Бу вариант калды, яме. Алманы просто ашларбыз, яме. Итворг ашарбыз. Әйе, Бик тә файдалы. югалмаларым булмый. Бирек тә кымыз белән. Әйе. Су куйып җибәрәбез. Карагыз, әйе, су куеп җибәрәсез. Ну, минем уйламамча, суганны барып кыздырып алар кирәк. Ну, Бу кадәр ярдәм кыздырып алган суган, Әйдә. имеш бит. Әлбәттә. Шундый тәмле тәм бирә ул. Шундый да теге. Туктап та ашамасын. Ашмаска ярар. Яртысын син әйткәнчә, апаң әйткәнчә, бай торып сарсың. Аха. Атаган яртысын кыздырып алды. Бераздан кидеребрәк җибәрсәң. Ярар. Мен ул битендә уха Әйе. ушакта пешкәндә, әйме, анда кайдыр киеп тә китә, кайдыр янып та китә. Анда бит әлсез беләсез, ушын уха пешергәндә, яндырган кисәүне соңыннан хоп, ухага салып сүндерәләр шулай. Беләдегезме ул? Юк, белмәйдек. Күргәнегез юк эшләгән әле?
Менә мондай уха килеп чыга. Ярар, алайса, монысын алып куябыз. Уха пешерә башлыйбыз. Бик җайлы, бик рәхәт эш булды бүген. Практически эше дә юк диярлек инде. Әйе. Күбрәк сөйләшербез, яме? Ярар. Я, эшне башларга кирәк. Эшегез бүген, ну, иң җайлы эш эләкте сезгә бүген. Аллага шөкер. Эшләр әллә нәрсәләр азапланып бетәләр, тегеләй тәйяр булайталар, миңа калса. Юк, мин бит әле белмим, бу чынлап та дөрес бер микән. Дөресте белебез инде. Ну, мин дә шулай уйлыйм, ярар. Без җәмәгать инде суны кайнатырга куйдык. Рәхәтләнеп бик тәмле уха. Пешерәм диде, ясыйм диде, сыймым диде. Рабилә. Димәк, атнага бер тапкыр өйдә пешерәм мин уха диде. Үзем дә балыкны жаратам ди. Шулай булгач, әйдәгез, монда инде. Тоз бурычлар бар, яме? Иң башта суганнан тотынам. Сез аңа тотына суганга турый башла. Әйдә булай җиз, яртысын кыздырабыз диде, яртысын төгәләй салабыз. Аха. Сөйләшкәнчә. Ярар. Бу вакытта инде мин дуслар үзебезнең тапшырыгыбызның генераль партнеры турында да сүзләрне әйтим әле. Тапшыруның тәмле көрәшнең генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Россиядә җитештерелә һәм әлеге заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Интернетны кулланасызмы? Әлбәттә. Менә шулай, идән чыгып тормыйча анда теге каталог, шуга да димәсенә басасың да игезә китереп бирәләр. Монысы бер. Икенчедән, без татарлар инде күпчелек тотып карап алырга яратабыз. Мин үзем дә шундый. Шуңа күрә бар фирменный кибетләре, бараларның кибетләре Кукмарада, бар әлбәттә инде Казанда 4 адрес буенча. Сез кай тирәдәрәк торасыз якынча? Синтер, Без торабыз Горки тирәсендә. Горки, Әйе. Горки кая? Шоссеме теге? Юк, Изумрудный город. Менә шул кирәдә булгач, алайса тыңлагыз сезгә кайсы адрес якын. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре. Аннан соң Рихард Зорга 11-бе Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче каты менә сезгә бик якын. Әйе, безгә бик якын. Аннан соң кварталда булышлар өчен Мусин урамы 23-б, һәм инде Авет үзелеш районында яшәүчеләр, сез Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан. Кукмара кибетенә керә аласыз, ул бәхетле кибетенең беренче катында инде менә. Табалар, кастрюльләр, казаннар, нинди генә диаметрлы юк, нинди генә әйтик максатлар өчен теге бар бит инде. Задачи дип әйтәбез. Әгәр дә кыймак пешерәсегез килсә, бер төрле, бәрәңге кыздырасыгыз килсә, бер төрле. Лау пешерәсегез килсә, икенче төрле. Нәрсә эшләдек без? Бисмиллахиррахманиррахим дип башлыйбыз эшне. Монсын табага бер өлешен кыздырам. Так, бер өлешен тегендә Бер салам. өлешен әйе, кастрюльгә җибәрәм. Яратам инде, кыздырып салганда, шундый тәмле була бит ул. Шундый кишер җитмәйме бераз? Әйе, шу, кишере юк. Белгән булсам киләдер дигезме? Әлбәттә. Әйе. Ярар, сирәк зәле. Сез бит безнең Раминның безнең тапшырырга килгәне бар. Без инде анда сөйләшкән идек, төш турында, җыры турында да икән ул вакытта бер 5 ел узгандыр инде. 5 ел узды. 2017 елда булды ул. Менә агач кашык белән керергә кирәк. Әйе, менә. Мен шулай. Әйе. Юк, агач. Бар. Менә кушу бит агач. Булмы? Сезгә калак диләрме? Нәрсә диләр? Юк, мен идә кашык белән генә әйтәм. Тимер. Әйе. Син табаларны айсам, апайтларны тимер белән жарамый бит диләр, менә шулай керергә. Кырырга. Мин аны хәзер башка эшне эшләтер. Бәрәңгене турап тор, яме? Мин дә булган торам. Беренче тапкыр бергә килдегез. Әйе. Дуэт буларак инде сез, мен үзегез сорыйсым килә. Дуэт буларак менә сразу оештыгызмы? Яисә баштан берегез аерым җырлап бирдегез, икенчегез аерым җырлап бирдегез. Рамилә башта бөтенләй җырламый дия, аннан соң кушылдымы? Яисә киресенчә Рамилә җырлап сине җырга тарттымы? Кайсыгыз кемне эстрадага, җыр дөньясына тартты? Рамилә инде ул балачактан җырлый, ул инде балачактан ук төрле бәйгеләрдә җиңгән. Буа маңында җиңгән булган үзенең игезәк сыңары Рамил белән. Аларда Рамилә булганнар дуэт булалар. Әйе. Аннан соң инде менә ничектер шулай үзем генә сәхнәгә чыккач, ул вакытта Рамилә декрет ялында иде. Балаларны үстерде, балаларны тәрбияләде. Аннан соң 2018-19 елларда без шулай төрле чараларда чыгыш ясаган вакытта, төрле бәйрәмнәрдә чыгыш ясаган вакытта хатын-кыз җырчы кирәк иде. Хатын-кыз җырчыларны мин Сиңа кирәк иде. Әйе, башка җырчыларны ала идем төрле бәйрәмнәргә. Мин инде 2013 елдан бирле төрле бәйрәмнәр алып барам. Һәм шул вакытта минем белән эшләтәгән җырчы кыз авырып китте. Аннан соң Рамиләгә тәкъдим иттем.
Аны җырлаган Kim беләм. bilsin, kimni alırga eken. Eye. Kara le. Кыйммәт тә булмасын, әйбәт тә булсын дип. Мотор да Hala булсын. ona tölegen akşa ige de koyduysa. Әйе. Şunda hatun turu kile bu parametreler. Шул вакытта Рамиләне алып бардым да, ул инде әлбәттә башка җырларын җырлады инде, башкарды. Бик тә матур башкарды, халык бик тә җылы кабул итте. Sinde aşattım. Мин дә бик ошаттым әлбәттә. Һәм шуннан соң әкрен-әкренләп кенә инде без аның белән шулай дуэт рәвешендә чыгыш ясый башладык. Birinci jırağız ne buldu? Беренче дуэт җырыбыз безнең көлмәле киләре булды. Без аның белән 2018 елда тәүге тапкыр TMTV премиясын Hatırlayayım o vakitna Eye. ya min ali çalışma. Көлмәле киләле, анда без теге сары зәңгәрле. Eye sonra күлмәкләр zengin. киеп, Aha. Ие. İki Хәзер анда Tamamşaşı olarak karagan ya min hatırlayayım. менә шундый чыгыш ясадык, Аллага шөкер. Шуннан соң әкрен-әкрен шулай китте. Hazır kimden çe duetimiz var ne olsa. Бер 15 шәп дуэтыбыз бар, Аллага шөкер, 15 шәп дуэт. Dört yılda 15 duet. Әйе, Аллага шөкер 15 дуэт, но аларның бер 10-сын без инде чыгардык, 5-сен әлбәттә теге әкренләп үз вакытларын көтәләр. Әйе. Bittisi mekabet turunda mı? Бөтенесе, бөтенесе мәхәббәт турында, бөтенесе дә әйбәт күркәм тормыш турында, нидер моңсу җырлар без җырларга тырышмыйбыз, чөнки булай да тормыш катлаулы. Шул һәр вакыт позитив, һәр вакыт кешене шатландырырга тырышабыз. Хәтта үзебезнең җырлый торган салмак җырларыбыз да алар мәхәббәт турында. Шундай Salmak әйбәт yıllarında klip yılmayıp Eye. başarabız diyor. Әйе, шулай. Yarar, jır soylaganda Ramile silesin әле, осы эши яшли. Jır soylaganda senin fikrine kulak salama, әле ol fakt алдында калдырам. Тәк катын менә моны җырлыйбыз. Булды шулай, әле син чабасың җырларны. Юк. Ничек була ул процесс? Җырны гадәттә Рамилга җибәрәләр, композиторлар, шагыйрьләр, Авторлар. сүзләрне авторлар Рамилга җибәрәләр. Һәм ул миңа ул җырларны күрсәтә. Миннән киңәш сорый, уртак фикергә киләбез. Булганы бармы шулай, мәсәлән, бер җыр тәкъдим итте, сиңа ошамады. Я. Без моны җырларны бизеп әйткән булдымы? Бар, минем. Булды, Булды. аны чаклар бик еш була. Күптән түгел генә. Бу туры килми әле, нишәптер менә минем халкыма, күңелемә, күзәнәкләремә. Дөресен әйткәндә, әгәр дә җыр миңа бик тә ошый икән, Рамилә икеләнсә дә, Рамилә юк дисә дә, мин аны барыбер алам, барыбер җиренә җиткерәм, и ул күп очракта ата. Ошаттырам деген. Ошаттырам, и ул аннары үздә әйтә, дөресен дә синең фикерең дөрес булды дип. Ярар. Әмма дә ләкин мин үзем икеләнсәм, мин Рамилә дә икеләнсә, Рамилә юк дисә, ул очракта алмыйбыз. Әгәр дә мин икеләнеп, Рамилә әйе бу әйбәт дисә, шундай чаклар бик күп булды. Миңа ошамый ул җыр. Миңа ул җыр ошамый, Рамиләгә ошый. Ул вакытта, Аллага шөкер, Рамиләнең ул мәсьәләдә сиземләве бик көчле. Ага. Ярар, Рамилә сөйләде менә безгә Рамил турында ниндирәк әти, ниндирәк ир ул вакытта ул дөресенә килгән иде. Дөресен генә сөйлә инде. Дөресен сөйләме? Барысын менә сөйли аласың хәзер менә. Иң беренче чиратта Рамил кеше Өйләнешкәнгә 12 ел. 12 ел, 13-нче 12 ел елда китте. инде монда инде кешене белеп була инде. Әйе, өйрәнеп була. Инде 2 бала үстереп инде. Балалар үсеп җитте бит инде. Аллага шөкер. Ну күп була. Так, беренче чиратта. Иң беренче чиратта Рамил бик тырыш. Бик тырыш кеше ул. Бик акыллы, Макталы. бик булган. Үзенең максатына ирешә торган кеше, менә үзенең алдында нинди максат куя, ул максатка барыбер иртәме, соңмы аңа ирешә ул. Һәм әлбәттә иманлы, динле, акыллы, тәртипле ир-ат. Гаиләдә ул ашарга пешермәй, идән юмый, лампочкалар алыштырмый. Нишәп, нишәп лампочка алыштырмый әле ул. Син менәсен менә стремянка куеп. Юк. Люстрда бөтен лампочкада янып беткәч кенә, аннары гына алмаштырам. Урын җыймый, мусор төкмәй. Кем эши ул эшне алайса? Мин. Рамилә бөтен әйберне Мин. башкара. Чөнки Рамиләнең төбеше юк, Рамилә шуның белән генә шөгыльләнә. Мин Тип эшем юк дип әйтәбез инде, әмма ләкин тип эшем бар минем. Барина, теге Хатын кызның эше. Мен сиңа бер иратта шудай алмастырмый. Чиресмендә. Шулай булдымы? Әйе. Буларны калдырам син. Син тип эшкә ирдән чыгып китәсеңме? иртән чыгып китәм, иртән балаларны мәктәпкә озатам да, аннары китәм үзем төбешемә кичәхәтләндә эшлим. Син бит нидер фирмада эшлим дигән иде вакыт. Газда эшлим, газ өлкәсендә. Газ өлкәсе. Әйе.
Gaz zakasında eşledim. Bu qaysi rayonda? Qozondami? Qozonda iya. Jamoat andi gaz bilan problem bo'lsa, kimga shikoyat bildirga bilasiz. Iya. Natiga yigitga. Yaxshi xatartag'iz. Hamda o'zimning so'zlarimni azratib kiritmayman. Iya. Bizning tomoshachilar dars anlasın meni. Dege musor to'kmay, idan yumay, oshirga pishirmay degashda, men bu ishlarni onlardan ishlatmayman. O'zi ishlattirmaydi, o'zi ishlattirmaydi. Ishonmayman. Onun yo'g'on tabaq sovutuna men ishonib bitirmayman. Chunki u ot ishi tugul, menimcha. Bu mening fikr. Allohga Bu shukr. bartik mening fikrgina, ayy. Eshitdingmi qattiq? Otlar idan yuvarga tegish tugul endi. Men Ular bitinda shundan uchun har 19 ertashga yoshimda yerga uylandim. tegish. Men bitinda shundan uchun 19 yoshimda uylandim bitinda. Shu ishlarni ishlamas. Hazır bo'lsin uchun. Bitiraver hazır bo'lsin uchun. Maxsus. 19 yoshda uylanding? Iya, 19 yoshda uylandim. Subhanallah, maşallah. Şolay. Ayy. Muhabbat bilan nidir noshar o'ylar o'ylamag'iz. Muhabbat bilan Ko'p bo'laman. 5 lavrushka yara. Men yaratam. bizning birinchi qiz Ketdi endi. 2 yil sanatuvda. Lavrushka. Ola Yo, men qolsa bilan sizlar oqlanir bitni. Yo, bo'lay aytaman dedi. Ayyo, men qolsa kimningdir bir niyatiga ishi bilan ish tugul, sizning oilangizda. Diriz. Deysa, bizning oilamizda, esa bizning boshqalarda ishimiz yo'q degandan shunga ko'ra, endi u sizning barlik sizgagina qo'g'latirgan edi. 12 yil motor yashaysiz ekan, demak endi bunda durust natija chiqarib bo'ladi. Yara, bolalarimiz birsi hozir 10 yoshdagisimi? 4-klassda o'qiydi, Birinchi men. sinfda o'qiydi. Birinchi. Malay birinchi sinfda o'qiydi. Birinchi sinfda. Ayy, Allohga shukr. İkisi de bir Qaysisi bilan gimnaziyada. og'irroq bo'ldi birinchi sinfda? Malay bilan avuraq. Bizning qiz Allohga shukr, mana 4-sinfda o'quvchi qiz. Mana 4 yil ichida bir taqdirda onun bilan ish ishlaganimiz yo'q. Shunda bek o'ng'on Shuni bo'lgan. ish ishlattira turgan maktabdadir u? Yo'q, u shunda bek o'ng'on bo'lgan. Yil beshigagina o'qiy, Allohga shukr. O'zi tirish, o'zi maqsadchan. Malay ul birozdagi yoshroq. O'zi de boshli, Malay da boshli, ammo lekin birozdagi jinoq tugul endi mana. Shunga ko'ra hozir Allohga shukr kollega. Yara 19da uylantirsiz, normal mana shunday. Ha, kollega sistema kirib bora. Xotin nasib bo'lsa, normal. Amin. Ana baxtına opasi bor, Emine bor. Eminaga bir yerdan bitdi, Allohga shukr. Bitta bo'lishi. Ha, nu mana video. Kontrolda. Boshqa opasi bo'lishanidan so'ng xotini bo'lishadi. Ne yaratdi endi boshda. Boshda Anisa hop, kelinni topshirib oldi. Tak. Kelin kayim. Hozir sen qara endi, yema deb. Shoira bo'lib chiqayin deydi. Men qarshi, men chodam. Hozir sen yo'qsan. Hozir seni yo'qsan deb. Sening sharatdi. Sening sharatdi bayi. Qara, bizning ishda bitdi endi bunda. Mana biz singanlar solamiz. Ayy. Balığa yetdi. Ayy, yetdi. Qolgan balık bilan qarashimiz. Ayy. Alloh bilsin. Ayyo qolgan balık bilan berangsini qizdirib o'tiramiz. Ha? Ayy. Qara, men shunda ideya keldi. Вот, men тоже aqlli kishi ekan-a. Bela qizdirib o'tirganlar. Namoyish etamizmi? Ha? Yetmagandek, manda moyi ko'p. Mesela kelib chiqar ekan. Tak. Bolalarımızda Aşarlık yo'q, bo'lgan ekan. bolalar endi xatsili boshlaymiz ekan, yara. Bolalarımızda nindi talant var mana. Jırlılarından bir sürüsün keleydi. Jırga talant var. Balalarni biz Qizlar. ko'proq teatr jir yog'idan Üstlenmeysiz. ishtirmaymiz, Alloh o'stiramiz. Matematika yog'idan. Ular bek aybat o'qiylar ikkisi de. Yaxshi yozalar, matematika yog'idan da, edebiyat yog'idan da, gumanitar fanlar yog'idan da bek aybat o'qiylar. Chet tillarni birga o'qiylar. Ayy, bular ingliz tilin individual öğreneyinde eminemiz. Hem atnağa 2 mertebe medresege yeriler. Allohga shukr. Bilim alırlar. Din bilim. Ayy. Bilim alır. Bilim Allohga shukr. Başka sorularım haliga yo'q. Yarab dostlar, biz endi angladingiz, bunda tezgina mana shunday eksprompt ravishida tag'in bir yozuq asarga bo'ldik. Berangi bilan baliq deb ataladi, narsa kelib chiqasin. Siz ko'rishsiz biroz reklamadan so'ng. Reklama ta'minli kirishdi. Dostlar, TMTV telekanalında Təmli Kürəş tapşırı devam etəmizdə. Qonaqda bugün Jırlı oila Xayrəddinovlar. 12 yıl birga deyillər indi. Ey Allah. 12 yıl indi bir-biringizni bilib bitirgansizdir indi. Polностью. Barmı sizin bir-birinizdə minus yoqlari umuman? Bor. Mana Bor. o'zing nechik sanaysan mana sening Mening o'zim. ideya kimchilikli yog'ing bor. Men bitta tez qizib ketam. To'xta, nechik qizib ketasan? Xot nimaligini maqtadib seni. Yo'q. Ha, O ishda. masalada ishda nima qizib ketam? Men umuman masalan Ana seni qizdirgan mumkin. meni qizdirgan mumkin agarda meni tinglamaylar ekan, agarda meni bolalar tinglamay ekan yoki
Рамилә ничектер үзенчә эшли икән, мин теге кызып китергән микән. Әмма дә ләкин минем бер уңай сыйфатым бар. Мин тиз кысам да бик тиз суынам. Бик тиз суынам. Бик тиз суынам. Теге мин кешене, мәсәлән, рәнҗетсәм дә, кешегә авыр сүз әйтсәм дә, мин шул ук мизгелдә алардан гафу үтенергә миңа җиңел. Мин теге айлар буе, атналар буе, көннәр буе кешегә ачып талмыйм. Алай талмыйм. Мин һәр вакыт теге шулай. Менә шулай бер. Аннан соң өйгә кайткач, кай вакыт кәчтүмнәрне, шалбарларны, киемнәрне анда-монда калдырып, Атып барасың. Носкилар җәелеп ята. Мәсәлән дә Рамиләгә улай бер гомумән ошамый. Ул көндә ине җыштыра, ул көндә идән юа, ул теге идән чипчиса булса да, идән балалар булмаса да, менә ул төнге 11-дә, 12-дә кайта. Мәсәлән, берәр шарадан, берәр бәйрәмнән, берәр туйдан ул төн буе ине җыштыра. Менә шундый аның халкы аны үзгәртеп булмый. Бу әлбәттә уңай як, әмма дә ләкин кай вакыт ул артыгы белән кимчелектә була. Шулай. Ya, kişiliğin kimşilik var, yarar anladık önce. Миндә нәкъ шундый кеше, бик тиз кызам, аннары бик тиз сүнәм, туры әйтергә яратам. Шуңа күрә күп очракта миңа бу бик Buluşmayda, алышмый. kirisi bilen gelip çığa. Әйе. No, olay jinglerek de bir kişiye turusunu etsen. Миңа да Kumulda kalmayı. Ну хәзерге заманда бәлки кай вакыт теге дәшмичә калу хәерлерәктер. Менә Әйе, ансы ансы бар. хәерлерәктер. Әмма дә ләкин безнең менә халкыбыз шундый, без әсәүле шуны әйтәбез, шунда безгә ничектер рәхәт. Тыныч яшибез. Шулай. Yarar, hemen istrada beytik kimler bilen siz şöyle aralaşasın deyip barlar bilen jırlay turgan. Hem hemen sizin eytik başka duetlerden sizin duet neşesi bilen ayrılıp dura. Biz bütün Bunu duetlar müzik белән çıksamışsınız mene. Әйе. Hem sizin eytik sizin tınlauşı kim ol, neşe yerten neşe yerke kadli. Biz bütün duetlar белән дә бик әйбәт мөнәсәбәттә, теге дус дип әйтеп булмый, әмма дә ләкин аралашабыз. Elbette. Мәсәлән, үзебез ниндидер шарага бара алмасак, без инде башка алып баручыларны, башка парларны тәкъдим итәргә безгә авыр түгел. Без тәкъдим итәбез, киңәш итәбез, теге андый чакта инде. Булай башкалардан нәрсә белән аерылып торабыз? Исемнәребез белән, безнең исемнәр бик ошаган. Yok kızışın Ramil. Рамилә ул махсус эзләмәгән, шулай Рамилә Хәйретдиновлар. Беренчедән Berişten bugün Hümmet X'in arında var iken bugün ne bildim. Iya. Ansa Ramil isimli ta. Ансада Рамил. Менә Алар элек Рамилә Ихсановлар булганнар. Хәзер менә Рамилә Хәйретдиновлар. Tukta ol Ramil hazır nişli başladı. Ихсанов ул Ихсанов. өйләнгән. өйләнгән эшли, үзенең Өйләнгән, эше бар. хатыны Жырламай инде. Баласы бар, Җырламый. юк. Безнең гаиләдә бергә утырган вакытларда, бергә җыелышкан вакытларда әлбәттә ул җырлый төрле бәйрәмнәрдә. Ул йолдыз безнең өчен. Мәсәлән, әнинең юбилеенда җырлады, ул минем туган көнемдә, үзенең туган Seni көнендә. jırlatmayı dedi. Yok. Мин алып кына барам. Seni yalı. Мин алып кына баручы. Миңа бер эш ким. Кияу ялıydı. Ялла. Бар тик сәхнәгә генә чыкмый ул. Булай һәр вакыт бөтен бәйрәмнәрдә, безнең гаилә бәйрәмнәрендә җырлый. Бик киң күңелле кеше, бик эчкерсез, көнләшми торган, шундый бик уңган булган кеше ул. Қарасал, siz bir konsertта кіртерге бола ана шундай фишка. Концертлар дигәндә, Sen de менә- 18'nin konsertіңізіне. Менә концертка килгәндә, менә безнең иң беренче концерт, Алла бирсә, Аллаһ теләсә, декабрь айында, көнне әйтә ярыймы көнне әйтә? Ярый, әлбәттә әйтегез. 14 декабрь көнне бу әле яңалык, әле biz аны бер кайда әйтмәдек, Instagramда да Әйтергә бер кайда вакыт юк. инде. Менә вакыт 14 декабрьдә, 14 декабрьда. 14 декабрьдә Алла бирсә Туймазыда, Башкортстанда Алла бирсә безнең тәүге беренче концертыбыз булачак. Siz şundan başlarga buldunuz mu? Үзебезне Казаннан шунда түгел? санатып карарга Башларга дип әйтү дөрес түгел инде ул. Бар Әйдәт тик әле. үзебезне сынап карарга булдык, үзебезнең җырларны тәкъдим итәргә, үзебезнең Җырларны Әйе, тәкъдим итәргә, әйе, үзебезнең программаны Әйе, күптән программабызны, уже ул иҗатыбызны. программа 2 ел элек әзер иде, әмма дә ләкин төрле сәбәпләр аркасында без чыкмадык. Менә хәзер инде Пандемия. без сайладык шул районны, шундый шәһәрне, кая без иң күп эшләгән бар төрле чараларда, бәйрәмнәрдә, концертларда чыгыш ясаган бар. Туймазы ул бик шундый уңайлы, бик тә җайлы шәһәр, Җылы шәһәр. җылы район, шәһәр. Якын тирәдә анда Азнакай да бар. Татарлар да бик күп анда. Татарлар да бик күп анда. Шуңа күрә без уйладык та Туймазыда концерт куеп карарга булдык. Һәм анда махсус кунаклар була безнең якташыбыз Рият Аби Рахматуллин һәм махсус кунак була инде Instagram йолдызы Рамиләнең әнисе, минем алтын теща Роза әниебез, Алла бирсә, шунда чыгыш ясаячак. Әле без Рамилне уйламаган идек, Рамил Ихсановны. Не уйлап карарга кирәк. Bu bir tarih mi? Şunduk başka keldi nişek. Trio bilen çığırga bular. Була. Başta ol başıyla ajırdı mesela Sinem bilen.
Ул чыгып китә, син чыгып Әйе, китәсең. әйе. Рамил чыга тагын. Менә Шулай. Рамилне шулай алыштырып җырлыйм мин. Бик әйбәт фикер. Әйе. Берсе ирем, берсе бер туган, игезәгем дип. Кызык бит. Бик тә кызык. Бик Фишка. тә кызык идея. Әйе. Рамил, Рамилә, Рамил. Әйе. Ра-ра-ра дигән юк килеп тә чыгарам икән. Ра-ра-ра. Анда җырда уйлап чыгаралар. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Мәсәлән. Әйе. Менә бит. Бик зур рәхмәт идея. Казан. Без менә Туймазда үзебезне сынап карыйбыз. Аннан соң карыйсыз. Аннары карыйбыз. Булдыра алабызмы? Быелга шул. Юкмы? Быелга Алга шул. таба, Әйе. киләчәктә Аллага күрәсең шөкер, инде. безнең бәйрәмнәребез, банкетларыбыз җитәрлек, үзебезгә бик тә күп җитә, Аллага шөкер. Шуңа күрә шунда эшлибез. Без инде күбесенчә үзебезне банкетчиклар буларак тәкъдим Күрәсез. итәбез. Әйе. Анда рәхәтрәк. Анда рәхәтрәк. теге. Анда стабиль акча. Стабиль акча да. Билет артына ирисе юк. Бик җайлы, бик рәхәт. Шуңа күрә безнең Ярар. үзебезнең җитәрлек. Алга таба күренер. Әйе. Уңышлар дип калабыз сезгә Бик зур рәхмәт, бик зур Шунап та инде теге бик матур, бик Пешкәндер бу. позитив гая. Монда безнең бит нәрсә пешеп чыкты. Бар белән Пешмә, бәгырем, пешмә. Шәгенә күрмә бер. Әйе. Пешкән. Монсуда пешкән иде. Хәбисне булгатып куясы калды әнә теге сырны. Хәзергә җәмәгать әлбәттә сезгә уенда әзерләп куйдык. Хәзергә җәмәгать безнең тәмле көрәшебездә җирәк апа кышытканова киңәшләре. О, Ey, сәлем дускайларым. Кышның беренче көннәренә аяк бастык. Ниһаять кар да яуды, суытып та җибәрде. Чын кыш инде менә. Кыш җитүгә организмдагы җәй көне җыйган витаминнар да кими. Витаминоз куркынышы яный башлый шул балакайларым. Мондый нәрсә булмасын өчен кочак аптека витаминнары ашарга ашыкмагыз әле яме. Ул витаминнар яраткан яшелчәләребездә дә байтак. Шуларның берсе кәбестә апайым. Андагы файда, андагы витамин, калий, кремний, магний, фосфор, һәм Б витаминнары бөтен Менделеев таблицасы сыйган инде менә. Бүген мин сезгә кәбестә ашап пешерергә өйрәтеп тормыйм инде, киңәш кенә бирәм. Кәбестәне ши килеш ашарга тырышыгыз яме. Иң нык файдалы салат. Кәбестә турыйсың, кишер турыйсың да бераз гына туз салып, сыек май белән булгатып ашыйсың. Менә шул салатны көн аралаш ашасагыз, сездән дә сәламәт кеше булмас җаныкайларым. Ярар, бүгенгә шул. Җиләк апагыз сау буллаша, матур яшәгез, витаминлы салатлар ашагыз. Пока-пока. Yani Җиләк апабызга бик зур рәхмәтләрне әйтәбез дә киңәшләре өчен инде кабаттан үзебезнең студиябызга әйләнеп кайтабыз бер сорауга. Мин аны ишетеп кенә калдым. Менә безнең йолдызыбыз дип әйттегез социаль челтәрдә йолдыз, ул да булса Рамиләнең әнисе. Кем аннан йолдыз ясады син? Башта мин ясадым аны. Минем Клип көче белән? алтын дип иекле белән чыгардым. Ул клипта кем соң анда? Ул төші буларак, шын төші буларак уйный. Анда безнең уйнады инде легендар Рәштәбе Шамкай, Әйе. Мөрәҗәнәттә булсын. Һәм инде төші ролендә үземнең төші булды, Аллага шөкер. Син кем дип яшәсәң? Әни дип эндәшәм, беренче көннән үк. Менә минем ике бажай аңа әби дип әйтә, мин әни дип әйтәм. Алар көне төне эшли, мин абайта хәтлек йоклап ятам, әни дип әйтәм. Алар кайткач. Менә шулай. Аны үзенең Аула кайткач, Әйе. буага кайткач. аны үзенең Ничә соты җир бар? 50. 50 җитә икән. Мин хәтта белмим дә ничә суды икәнен. Шикәр чыкканда юк. Бажайларга ләгән. Аллага шөкер, бажайлар эшли. Әйе. Менә шулай. Шуннан соң Шуннан соң инде ул бик тә матур җырлый, бик тә матур җырлый. Шуннан соң аны әкренләп кенә үзем куя башладым, аның җырлаганын. Андан соң инде Рамилә хәзер һәр вакыт аула кайткан сайын бездән сорыйлар. Рамилә, син харышын куегыз әниегезне дип. Рамилә инде һәр вакыт куя. Йолдыз дип әйтү дөрес түгел инде. Юк, әлбәттә. Юк. Һәр кеше өчен үзән йолдыз. Менә минем әнием йолдыз, менә минем өчен. Шулай. Бар минем әни теге матур җырлый, моңлы Аллага итеп шөкер. җырлый, шулай элеккечә. Шуңа күрә аның теге үзенең яраткан тамашачысы бар, яраткан подписчиклары бар. Әнине яратучылар Шуңа күрә инде. Алар Туймазыда көтеп торалар, буласы- алга кайткан сайын әнине төшерергә тырышам, әнине җырлатырга тырышам һәм җырлаганын шул социаль челтәрләргә элеп куям. Аны үзенең сольный җыры бармы? Үзенекне. Фақат үзенеке генә. Фәкать үзенеке юк, ул һәр вакыт элеккеге җырларны җырлый. Җырлый. Ул җырларны күп кеше оныткан, күп кеше белми. Әле шундый бер кызыклы Хәни апа җырларын хәл булды җырларга менә. ярата. Хәни апаның элеккеге кеше беркем дә белмәгән җырларны ул җырлады да, и шуннан соң бик күп теге хәзер инде билгеле җырчылар ул җырны чыгардылар. Аннары соңра. Нинди җыр турында сүз бар? Әйтмибез. Әйтмибез. Иә.
Менә шундый Камера söndürgəç mən aytırсыз әле. Qara әле сен. Әле шулай да икән. Юк, ну шунда туган көне качан әле инде? 6 январь. Әнигә 70 тулды быел. Менә миннән киңәш. Бүләк ясагыз шун сюрприз. Берәр текстка заказ бирегез. Ки. әйбәт фикер. Хоп. Әле менә бу үзеңнең генә җырыңда. Әйбәт фикер я. Бары синеке генә булсын. Ну хәр безнең Бәлки белән шундый салмак җырлар булыр. Bizim Şulay yeri işlerge başlasa, olur. bizim yeri başlasa, her konsertlarda çıkış yasay başlasa, Менә. biz onun konsertlarında maxsus konak bulup konak alırız. Gayın. Siz. Biz maxsus konak. Onun konsertte biz maxsus konak. Менә бит. Кемгә ничек теге йолдызлы вакыты суга? Şulay. Ярар. Синекеләр? Минекелер şulay yok. Jırlılar, beyler, bik köngüllü kişiler. Alар инде Казанда яшиләр, әтидә, әнидә. Минем әтигәни, Раминең әтигәниләр инде. Алар бик социаль шелтәрләрдә утырга яратмыйлар. Алар көне төн эштә. Әле һаман эшләр менә. Әле алар бик Алар яшьләр. яшь, алар бик яшь. Алар яшь. Тукта 70 километр. Минем әнигә 70, Рамилең әнисенә 52. Әле. Әтисенә 50. Эшләргә дә эшләргә. Әтигә 58. Әле бик яшьләр. Әле бик яшьләр әле. Ярар. Сәламнар да әйтеп куеп та без әтияниләргә, сезнең әтияниләрегезгә мин үземнекенә. Ярар. Уеныбызга күчик. Җәмәгать, безнең инде ризыклар монда бетте. Ризыклар белән дә без монсы мин үзем өчен генә әзерләдем. Монсы уха. Монсы уха, монсы беренче аш, монсы икенче аш. Иә. Монсы балыклы аш, монсы балыклы бәрәңге, бәрәңгеле балык. Әйе. Белмим. Ярар. Уен шулайрак. Сез хәзер күзләрегезне җумасыз да мин сезгә сораулар бирәм. Туйларда үткәрелә торган әйбер инде ул. Мәҗлесләрдә, син аны беләсең. Рамил үткәргән дә бәлкем бардыр. Тукта, Яңа кем да. акыллырак? Ой, бер-берегезгә күрсәттегез. Кара әле. Ашма, күрсәттегез. Так, ярар. Кем ашарга пешерергә ярата? Так. Кайсыгыз матуррак җырлый? Рамилә, Рамилә. Рамилә, әйдә күрсәт. О-хо-хо-хо. Булды. Карарсың аны тапшырдан сиңа. Так. Кемгә, мәсәлән, концерт куйсагыз, тамашачы кайсыгызга күбрәк киләчәк? Рамилә. Булды. Аңлашылды кемнең бу адан икәне. Кем иң беренче булып йокыдан уяна? Классик килә. Белмисезме? Ярар. Кем озаграк йокларга ярата? Шулай менә. Ничек вакыты каласың аны дип сорыйсы килә. Ярар. Кем күбрәк соңга кала? Аңлашылды, ярар, насыл сораулар бирәбез. Кайсыгыз акчаны күбрәк сарыф итәргә тырышмый? Ну, кем экономит итә инде? Кем күбрәк экономиялый? Ярар. Кем күбрәк акча эшли? Ярар. Балалар белән вакытны кем күбрәк үткәрә? Аңлашылды. Кайсыгыз бер шоколадны бер утыруда ук ашап бетерә ала, бер плитка шоколадны? Кайсыгыз күбрәк торт ярата? Ярар, аңлашылды. Кем күбрәк сөйләшергә ярата? Шундапы? Ярар. Кайсыгыз туган көннәргә яхшы бүләк ясый? Так, кемнең хәтере яхшырак туган көннәргә? Так. Кемнең юмор хисе көчлерәк? Так. Кайсыгыз мәктәптә яхшырак укыган? Шулаймы, Рамилә? Алтын медальгә үтергән. Алтын медаль. Шын. Казандагы мәктәпне. Һәм КФУны да кызыл дипломга. Нинди факультет әле синең? Исәнчеләре? Мин укыдым Кыхтыйда укыдым. Нефтегазовый. Һәм параллель рәвештә КФУ. КФУда юридический, Кыхтыйда нефтегазовый. Алла бирсә бирә икән бит, Ходай акыллы ди. Так. Монсы булды бугай инде, кем тәмлерәк ашырга пешерә монда инде. Аңлашыладыр, әйме? Аңлашыла, иә. Монда күрсәтмичә дә аңлашыла. Кем тизрәк үпкәли? Авыр сорау, әйме? Ярар, шулай булсын. Кайсыгыз күбрәк социаль челтәрләрдә утыра?
Так, ну, миңа калса, күзне ачырга буладыр, дип уйлыйм мин, әйе. Син утырасың күбрәк. Әйе. Так, Күбрәк утырамыш буенча утырам инде, эш буенча. Эш буенча. Әйе. Минем монда бер сорау калды. Кем иң беренче ул йокыдан уяна? Икегез дә күрсәттегез бер-берегезгә шулай иттереп. Әйе. Ага. Чөнки төрлечә була. Төрлечә була. Кая вакыт ул уяна, кая вакыт мин иттерәк уянам. Әмма дә ләкин ул инде барыбызны да, эшебезне дә, мине дә, балаларны да киендереп, озатып җибәрә. Шулай. Шунап эшкә теге боткалар пешереп шәйләр ясап җибәрәме? Ашарга. Син турыдамы? Иртүк ашап пешермим мен аны. Иртүк ашап пешермим, мин аны эшкә барып ашханәдә ашыйм. Кашаларны. Иртүк. Әмма дә ләкин Юк, обрами шундый ирләрме, юк, шунап та беләм шундый ирләр. Так, мине затып җибәрсен. Юк. Күлмәкләремне үтүкләп, ботинкаларымны Алар чистартып. дип тырыштым инде мин, булып чыкмады. Киемнәр юган, костюмнар утюглаган, аяк кием чиста. Әйе, киемнәр чистасы. Но Киемнәр башка чиста. пешерү это не моя тема. Юкмы? Әйе, шулай. Миннән бар тик уха. Яра, нинди уха килеп чыкканын без хәзер тикшереп карыйбыз. Яра, минем тема дип әйтте ул уха диде. Хәзер карыйбыз инде уха килеп чыкканын дегустациясы без һәм тикшерәбез. Шундый да дөрестән дә шул ризык пешерергә кирәк идеме? Шулай итеп, дуслар, безнең тапшырыбызның дегустациясы вакыты җитте. Алай гына да түгел, әле мин сезгә башта яхшы салыйк әйдәгез, мәшә салыйк. Чөмеш монда. Мен үзем салам. О, Булай яхшы килеп чыккан булсы. катта. Шундый уңган булган минем хатын Аллага шөкер. Күз тимәсен. Әлхәмдүлиллә, шөкер. Атна сайын шулай ашыйбыз. Так. Менә шундый аш килеп чыкты. Ну, беләсең, мин укропны хәзер шундый яратам инде. Мин күбрәк салсам ярый. Әлбәттә. Бара миңа бит инде бу. Әйе. Хәзер күрсәтәм, нәрсә килеп чыгарга тиеш иде. Дөрестән дә безнең Хайретдиновлар гаиләсе белделәр микән? Безгә таба булыр микән? Әйе, таба сезгә булыр микән? Юк Иң микән? мөһиме. Ай. Юк. Юк. Ай. Ой, шулук. Туш. Точ, бу чынлап та уха булырга тиеш. Ну, монда инде башка вариант юк. Миңа калса, чөнки шул па булуы, Әйе. ул дөресрәге су булуы сезгә ярдәм иткән Әйе. дип уйлыйм. Шулай булгач, икенчесе, димәк, таба сезнеке. Хәзер Әйе. тапшырганчы әле шулай да мин дегустация ясап карыйм әле, яме. Ай, кайнар җәмәгать. Вдруг тәмле түгелдер. Мин сез бит турысын бәреп әйтә торган кеше дигез. Әйе. Мин дә Безгә шундый. дөресен әйтегез. Мин дә Алдама. шундый кеше. Кайнар әле бераз. Без уха белән балык ашы нәрсәсе белән аерылганын сөйләштек. Әйтегез әле нәрсәсе белән, Рамил әйт әле. Уха, ул шул диңгездә, Әйт, укла диңгез димәсин. диңгез юкмы? Ну шул суда йөзгән балыктан тоткан. Шул тоткан балыктан аш. Менә елгада тотасың Елга буенда. Су Су буенда. буенда. Пешерә тиеш, менә шуннан суны аласың да елгадан. Учакта күлдә. Күлдә. Күлдә тотасың икән, күл суын алып пешерергә тиеш буласың. Менә ул уха дип атала. Идәгесе балык ашы. Менә җәмәгать шундай ярма. Бу балык ашы. Яра, безнеңчә уха булсын инде. Мин туктай алмыйм, шундый тәм чыккан. Аллага шөкер. Шуннан да бик тәмле. Ну, мин теге бар бит әле эретлегән сыр. Мин аны күбрәк салырым. Миңа калса, аны күбрәк салсаң, зыяны юктыр дип уйлыйм. Тагы да тәмлерәк булыр иде. Әйе, тагы да тәмлерәк. Шулай булгач, инде безнең башына ашап бирәбез. Тапшырыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасы кыймак пешерә торган, белем пешерә торган. Монда ыстарсам инде монда. Йомыркада кыздырып була, гомумән. Менә бу табаны без сезгә бүләк итәбез. Сезгә дип әйтүем инде Рамиләгә. Хайретдин гаиләсенең хуҗабикәсенә. Дөрес. Рамилә Хайретдинова. Бик зур рәхмәт. Тәмле кыймаклар белән сыйларсың иренне, Алла бирсә. әтияниләрне, балаларны һәм үзеңне дә, яме? Сыйларга онытма. Сезгә хезмәт итсен. Амин. Алдага тапшыруга килгәнче. Инде дуслар, сезгә дә шундый табалар кирәк булса, менә мондый табалар, әле зур диаметрлы табалар бар. Бар анда теге алюминий дә, шуйны да, менә шундый әйтәбез теге покрытиелар, әле гранит ультра дигәннәр дә, һәм башкалар әле бар нержавейкалар да, яңа линиялар чыгып тора аларның. Аляларның башындай табалары әйме? Электр плитәсенә дә, газ плитәсенә дә һәм
индукцион плитаға туры келе тұрған нәртігі 3 в 1 деп айтайық. Шундай универсаль табалары да, соғыт сабалары да аларның бар. Әгер де шундай соғыт саба, темір соғыт саба керек болса, интернет кибет аша алырға мөмкинсез, һәм аларның фирменный кибетләре дә бар. Казанда Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорга 11Б, бу Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында, Квартал тирәсендә Мусина урамы 23Б, Ленинградский урамы 27, Бәхетле кибетенең беренче катында менә шунда керәсез дә, әлеге табаларны, кастрюльләрне һәм казаннарны җыеп чыгасыз. Бар әле Кукмарда да фирменный кибетләре. Безнең генераль партнерыбызга зур рәхмәт. Кукмара, бер кайчан да ярагаймасын ара. Амин. Я, инде дусларыбыз, Рамилә. Рәхим итегез телевизион тамашачыларга, теләкләрегез булса, әтиләргә сәламнарны юллаган иртебек. Мин ухаш итер алам. Рәхмәт. Безне караучы тамашачыларга, безнең яраткан тамашачыларга, барыгызга да, безне белгәннәргә, безне белмәгәннәргә, барлык халыкка хәзерге вакытта иминлек, тынычлык, саулык, сәламәтлек һәм дә бердәмлек телим. Җырлашып, гөрләшеп, матур итеп яшик. Булганның кадерен белик, шөкер итик, балаларыбызны, анакларыбызны милли рухта, дини рухта тәрбияләп, чын татарлар булып, озак гомерләр яшәргә насыйп булсын. ТМТV каналына бик зур рәхмәт. Безне кабаттан чакырыгыз. Мондый табаларны, тамада дип әйттем инде. Табаларны күбрәк бирегез. Яхшы, сезгә дә без инде шундый матур гаилә булып калыгыз дигән теләктә калабыз. Яңа җырларыгыз, матур клипларыгыз белән сөендерегез балаларыгызны. Иминлектә, тигезлектә үстерергә ярсын. Амин. Рәхмәт. Дуслар, шуның белән бүгенге тапшырыбыз тәмам. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Безнең хәзер монда менюга уха. Һәм әле икенче ризык та бар иде әле монда. Аллага шөкер. Шундан калмыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.